Коронавирусқа бәйле иғлан ителгән ял көндәрендә Башкортостанда янгындарды искәртү саралары көсәйтелде. Инспекторлар репродуктор менән яһазландырылган автомобиль ярдәмендә граждандарды хәүефсезлек кагыйдәләре менән таныштыра. Благовещен районында оештырылган профилактик эш турында ентекләбрәк хәбәрсебез Гөлназ Хәйбуллина. Әмәке тартканда хак булыгыз. Карагыз, мейс якмагыз. Электр селтәрләрен көчергәнечле рәвештә эшләтмәгез. Репродуктор менән яһазландырылган машина көненә 5-6 авылды урап сыга. Һәр биләмәлә сәгать ярымлык искәртү саралары узгарыла. Игландар башкорт һәм рус телләрендә яңгырай. Төбәктең янгынга каршы хезмәте белгечләре Благовещен районы Үрге-Идәк авылы буйлап автомобильдә йөри. Тизлекте арттырмай яй гына барырга туры килә. Сөнки хәүефсезлек кагыйдәләре турында мәгълүмат менән күбрәк кешене таныштыру максаты куелган. Буга тиклем инструкторлар профилактик рейдтарда өйләр буйлап йөрһә, хәзер COVID-19 инфекциясе таралу хәвефе югары булу сәбәпле эшмәкәрлеккә үзгәрешләр индерелә. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә тиклем без дистанционно эшләйбез. Оповещайтабыз громкоговорящее устройство белән бөтен урамнарны обходить итәргә тырышабыз, чтобы бөтәсе дә ишетсен. Магазиннар кырында туктайбыз, мәчетләр кырында туктайбыз. Башкортостандың янгындарды искәртү хезмәте үзәге карамагында ошында 20 автомобиль бар, уларның һәр кайһы репродуктор менән тәэмин ителгән. Граждандарды искәртү эше бигрәк тә ял һәм байрам көннәрендә күсәйтелә. Профилактика үзәге духовенство белән дә үзем эшләй. Мәчетләрдә репродуктор аша пожарная безопасность турында игландар яңгырай. Шулай ук баш автотранс автобусларда халыкны искәртәбез. Коронавируска каршы сикләүләргә бәйле инспекторлар граждандар менән очрашып инструктаж үткәрә алмай. Шуңа күрә янгын хәвефсезлеге кагыйдәләре хакында мәгълүматты почта яшникләрендә лә калдырырга туры килә. Авыл биләмәһендә оештырылган мобиль төркем агзалары искәртү сараларында әүдемлек күрһәтә. Аеруча күп балалы гаиләләргә, инвалид балалары булган гаиләләргә, ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге гражданнарга, спиртлы эчемлекләр кулланучыларга игътибар итәбез. Бу категория гражданнарда бөтенесендә дә оповещатель бар. Һуңгы 5 елда республикала янгынды искәртүсе корылма ярдәмендә 655 кешенең, шул исәптән 252 баланың гомере коткарылган. Төбәктең гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты белгечләре хәвефсезлек кагыйдәләрен түбәл үтәргә, уяу булырга сакыра. Янгын осраклары күп вакытта халыктың үзенең игътибары юклыгы хакында килеп чыга. Эскән килеш, тәмәке өйдә тарту, мейс корамалдары, йылындыру корамалдары карамайдар. Улар сроктары үткәс алмаштырмайдар и балаларды яңгыр калдыралар. Ошо сроктарда инде янгын чыга, бигрәк тә куркыныч, инде кешеләр бу янгыннарда үләләр. Ел башыннан бүтән республикала 213 кеше һәлак булды. Шуның 13-е бала. Яңрак Благовещен районы Үрге-Идәк авылындагы дачаларның береһендә лә тап йылыту корылмаһы бозылудан янгын сыккан. Бәхеткә беркемдә зыян күрмәй. Бар мөлкәтте хаклап алып калалар. Шулай да улы бәләгә тарымас өчен игътибарлы булырга кирәк. Инспекторлар билдәләвенчә, искәртелгән тимәк коралланган. Репродуктор тавышында аңлап кабул итү мөһим. Гөлназ Хәйбуллина, Булат Закирьянов, яңалыктар.